Билгеле Францияның баш каласына килгән һәр кеше нинди генә сәбәп белән булса да, иң беренче Париж буйлап сәяхәт кыла. Без дә шуннан башладык. Ә сәфәребез бик җитди иде. Европа татарлары альянсының икенче җыены. Biz bir sivilgen kişiler, şu bizim yılışımız büyük bizimle bir zor məgnəsi var. Ne desəgiz, bizim ilimizde kubisi çit illerde orası ili deyip duralar. Şuna göre biz özümüzün milletimizni күрсәтмәк ediyoruz. Җыенда һәр чыгыш ясаучы үз илендә татарлар тормышында башкарылган чаралар, татарлыкны саклап калу өчен уздырылган мөһим эшләрне бәян итте. Тәкъдимнәр дә яңгырады. Ничек безнең татарның милли йөзен Европада тагын да матурлатырга, шулай баетырга, бергәләшеп менә шушы проблемаларны без хәл итәргә тиешбез. Флюр Шарипов Европада яшәүче татарлар тарихы, аларның бүгенге көндә тоткан урыннары, Европа илләрендә татар оешмалары тарафыннан башкарган эшләренә, аларның җирле хакимият органнары белән берлектә яшәүләренә тукталып китте. 2016 елда Европа татарлары альянсының киңәйтелгән утырышын Чехияның Брно каласында уздырырга дигән фикергә килделәр. Ә Европа татарлары Сабантуен 2 елга бер тапкыр үткәрүне хупладылар. 2017 елда милли бәйрәмебез Сабантуен уздыру өчен Англиянең Лондон шәһәре билгеләнде. Бу эш белән берләшкән Корольлек татарлары оешмасы рәисе Рамил Миңнуллин шөгыльләнәчәк. Шулай ук Европа татарлары Сабантуенның логотипы да кабул ителде. Җыенда делегатлар Европа татарлары альянсының уставына да үзгәрешләр кертте. Хәзер ул 2 ел сайын түгел, 4 елга бер тапкыр җыелачак. Парижда узган Европа татарлары альянсының икенче съездында делегатлар рәис итеп кабаттан Литвадан Флюр Шариповны сайлады. Резолюция кабул ителде.